Kitap tırmışыбыз kızgısı. Kitapны yaratmagan, оқымаған кіші белән оралашу, сөйләшү дә кызык түгел. Китап уку эшең, дөньяга карашың хакында матур итеп фикерли белергә, сөйләргә дә өйрәтә. Чыгарылышыбызны Китап алдым кулыма сәхифәсе белән Ләлә Зайнуллина дәвам итә. Исәнмесез, Татарстанның халык артисты, от казанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Галиев тәүге китабын тәкъдим итте. Күңел дәфтәрендә ниләр булуы турында сөйләде. Китабын ул «Шоклар» дип атаган. Аның шиксез шаклары, аның яшь чагы, бала чагы, үсмер чагы, шашкан чагы, жылаган чагы, нинди генә чагы юк. Менә бу китапта да минем шакларым. Монда нинди генә чагым булмагандыр. Буларның бөтенесен дә әлбәттә кертеп бетереп булмый, ләкин шуңа карамастан мин ниндидер чакларымны бу китапка теркәргә тырыштым. Рөстәм әфәнде Түбән Кама Татар дәүләт драма театрына нигез салучы киң кырлы шәхес, тәҗрибәле режиссер. Татарстанның халык артисты 40-тан артык спектакль куйган. Бүгенге театральләштерелгән күренеш аның китабы буенча сәхнәләштерелә. Китапны тәкъдим итү кичәсе Түбән Каманың театр бинасында үтте. Иҗади кичәгә Рөстәм Галиевның хезмәттәшләре, каләмдәш дуслары, якыннары җыелган. Ул китап түгел, бу альбом. Безнең тарихыбыз. Монда бөтен ил язмышы. Күпме артистлар турында да сөйләнгән. Күпме аның укытучылары турында. Ул зур тарих. Күпме анда спектакльләр турында сөйләнгән. Шуңа күрә менә нык шатландык. Бүген нык шатланабыз. Һәм бу китапны чит илдән кешеләргә бүләк итергәме, чит төбәкләрдән бүләк итергәме, ул зур бәхет булачак. Мондый китаплар бик сирәк чыга. Артистлар арасында менә Камал театрының атаклы актерлары истәлекләрен чыгардылар, шундый альбомнар чыгардылар. Ләкин безнең буыннан мондый китап чыгарган кеше әле Рөстәм Галиев кына. Рөстәм Галиев Түбән Кама шәһәренең Җидегән Чишмә әдәби-музыкаль берләшмәсе кичәләрендә оештыра. Режиссер, язучы һәм алып баручы буларак 50-дән артык очрашу үткәрә. Кинода төшү тәҗрибәсе дә бар. Китап авторының хыялы киләчәктә тормышына, иҗатына багышланган телевизион фильм әзерләү. Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда Башкортстанның Балтач районында яшәп иҗат итүче Аида Хәйретдинованың «Кышкы юл озын иде» китабы укучы хозурына чыкты. Бу Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 16-нчы китап. Соңгы арада чыккан татар китапларының 70% шу кисә китапларының 70% сатылып бетте. 2 ел элек ушы Казан утларының кисә китапларын булдыру идеясе барлыкка килгән иде. Һәм 2 ел эчендә инде 17 китап дөнья күреп килә икән. 17-нчесе шушы көннәрдә генә типографиядан чыгарга тиеш. Аның үзенчәлеге шунда, ул беренчедән әйткәнебезчә инде форматы белән кызыклы, заманча, уңайлы. Икенчедән инде сатып алучы өчен арзанлы. Шулай ук китап сатучылар өчен бик кызыклы проект булып чыкты. Һәм инде безнең күп кенә авторларыбыз бүген генә китап чыгарырга чыгып киткәндә, аларга да бик яхшы булды. Әлеге сериядан чыккан 16 китапның 3 авторы Башкортстаннан. Безнең сәнгатебезне, әдәбиятыбызны, тарихыбызны карасак, тарихыбыздагы бай мирасыбызны Башкортстан татарларынан башканы күз алу да мөмкин түгел. Әгәр дә Башкортстаннан чыккан әдипләребез, шагыйрьләребез, җәмәгать эшлекләребез булмаса, безнең бәлки сәнгатебез, әдәбиятыбыз бик ярлы булыр иде. Бүген көндә дә безнең Башкортстанда бик күп язучыларыбыз, шагыйрьләребез бар. Һәм шуларның китапларын монда Татарстан Олар өчен дә зур әһәмияткә ия. Башкортстанның Балтач районында яшәп иҗат итүче авторның китабына кергән повесть һәм хикәяләрендә заманның төрле кешеләре тасвирлана. Китапка 8 хикәя һәм 1 повесть кергән. Әлбәттә, аерым китапның дөнья күрүе авторның үзе өчен дә шатлыклы вакыйга. Инде ул китап үтмәгәндә, уйламаганда һәм тиз вакыт, тиз көннәр эчендә дөнья күрсә, аеруча сөйүнешле. Минем белән дә шулай булды да. Казан утлары журналы редакциясе хезмәткәрләре бер ай дигәндә китапны әзерләп, туплап, китап укучыларга тәкъдим иттеләр.
Автор республикада нәшер ителүче басмалар белән хезмәттәшлек итсә дә, иң укылганы әлеге китабы була. Укучы бик җиңел генә берничә язмышны үзенә кабул итә ала. Менә шушы ягы һәм бик җиңел эше уланы. Теге көчләп тә бирми бу әйберне. Көчләп тә тапмый укучыга. Менә шушы әйбер ошады миңа. Китап тәкъдим итү чарасында кышкы юл китабыннан үзекләр укылды. Кыш бабай күчтәнәшен алырга да мөмкинлек чыкты. Кышкы юл кебек, кышкы кичләр дә озын. Әлеге кичләребезне китаплар белән байытыйк дип, бу елга саубуллашам. Исәнлектә күрешик.